иман китереп ышанучылар, әгәр җомга көн җомга намазына азан әйтелсә, эшләрегезне һәм сәүдәләрегезне куеп, намаз укырга, вәгазь тыңларга ашыгыгыз. Бу эш сезнең өчен хәерледер, әгәр бу эшнең файдасын белсәгез икән. Мөселман өчен җомга атнаның иң хәерле көне. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләре буенча, ул ураза һәм Корбан гаетеннән дә бөегрәк көн. Ашыга килегез ди. Әгәр дә сезнең кеше җир йөзендә яшәгән вакытта хезмәтсез тора алмый, ул хезмәттә эшен калдырып, шушы җомга турысында җомга намазын җыгырып барып, бөтен җәмәгать белән бергә укысын ди. Чөнки җәмәгать белән уку үзе аерым бер әҗр савапка булса, җомга намазын укытуга бер әҗр савапка. Авылда булсынмы, шәһәрдәме, җомга үткәрүнең тәртипләре бер үк. Һәм имам вәгазы аның бер өлеше. Җомга намазында катнашу исә мөселман ираты өчен фарыз гамәл. Җомга ул атна сайын шушы мәхәллә халкы, шушы җәмәгать җыелып имамның насихатларын тыңлый. Чөнки тыңлаган насихат әйтәләр, менә хәтта укыган китап, караган кинодагы булган мәгълүмат әйтәләр, 7 көнгә генә сузыла икән кешенең баш миендә булган информация. Әгәр дә яңартмаса, 7 көннән анда 7 генә % мәгълүмат кала диләр. Галимнәр әйтәләр. Чөнки Аллаһ субханәһу ва тәгалә 7 көн сайын мөселман өммәтенә мәгълүматны яңартып тора. Кая барырга, ничек яшәргә, нинди гынахлар бар, нинди хаталар бар. Бу безне берләштереп тора торган бер зур йола. Хәзер Татарстанда 1247 мәхәллә бар. Бу шул кадәр мәчет дигән сүз. Алар бер үзәккә, дини нәзәрәтенә буйсынса да, хәтта җомга үткәрү тәртипләрендә дә кайчак аермалыклар очрый. Теләгән фикерләрне без тарата алабыз, чөнки хәзер ул полным хаос. Кем нәрсә тели, шуны сөйли. То есть какой-то информационная политика алга шикер шул документ кабул ителде, ләкин вагазлар буенча информационная политика әлдә юктыр бездә. Татарстанның гөләмәләр шурасы чираттагы утырышында махсус кагыйдәләр җыелмасын кабул итте. Алар җомга вагазының теле, тәртипләре кагыйдәләренә кагыла иде. Төп максат инде бөтен Татарстанда, бөтен мәхәлләләрдә намаз тәртипләрен һәм бигрәктән җомга тәртипләрен бер рәвештә алып бару, ислам диненә муафиq рәвештә һәм инде үзебезнең халыкта булган шәригатькә каршы килмәгән гадәтләрне кулланып, шулай ук бер тәртиптә алып бару, мөселманнарны берләштерү. Чөнки инде шушы тәртипләрнең бер төрле булмау сәбәпле, төрле мәчетләрдә төрлечәрәк җомга намазлары укытыла һәм шушы сәбәпле мөселманнар арасында инде аңлашылмаучанлык күренешләре дә бар. Шушылар инде шушындай күренешләрне бетерер өчен һәм инде мөселманнарны берләштерер өчен, бер тәртиптә алып барылсын өчен, динебез дә куәтләнсен, халкыбыз да бер фикердә бердәм булсын өчен шушы җомга намазының тәртипләре тикшерелде инде. Гөләмәләр шурасы мөһим мәсьәләләрне хәл итүче оешма. Галимнәр тарафыннан ислам диненең кагыйдәләрен аңлату, бер рәвешле вәгазьләрне булдыру, дини әдәбияткә бәяләмә һәм мөселманнар яшәешендә барлыкка килгән яңа сорауларга фәтвәләр бирү башкарыла. Как бы терминнар буенча шунда сорау туа. Азанга хәтле сөйләгән сүз ул вагаз, азандан соң ул хутба атарга тиеш. То есть монда араплар алар бүлмиләр. Аларда хутба турында гына сүз бара. Но бездә хутба ул как бы декоративный хәзер, дөрес бит? Анда альхамдулиллахи лази хадан лилем. То есть беренче шундый халыкка аңламый торган сүзләрне без кабатлап торабыз. Но вагаз без айрым. أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد برشا علماء يقتن بعض Вәгазь һәм хутбәнең теле турында татар галимнәре әүвәлидә, 20нче гасыр башында да бәхәсләшкән. Габдулла Бубыйның 1907 елда нәшер ителгән «Татарча хутбә уку дөресме» дигән китабы да моңа дәлил. Ул үзе хаҗга барып кайтканнан соң нутыкларын татарча сөйли торган була. Хәзерге заманның ислам галиме Вахва әз-Зухайли да Ханафи мәзһәбе буенча хутбә җирле халыкка аңлаешлы телдә әйтелергә мөмкин дип яза.
Әмма җомга шартларының берсе булган зикр тәсбих кабул ителсен өчен хотбаны Коръән телендә, гарәпчә әйтү күп күрелә. Әле безнең бик күп җирләрдә укып белем алган имамнарыбыз әз, һәм инде имамнар белсә дә, кай вакыт яшь егетләр менә син дөрес эшләмисең дип, я авылдан берәр кеше имамга гаип ташлый, безнең халык бит дини тәрбия алмаган. Хәтта бит инде имам ялгыш бирсә дә, имамга итагать иткән өчен бер савап бар. Безнең халык бүген имамсыз, имансыз 70 ел яшәгән, һәркем нәрсә ишетсә, нәрсә күрсә, шуны кычкырасы дип белә мәчеттә. Менә бу инде имамнарга ярдәм йөзеннән эшләнә. Менә син ялгыш эшлисеңдән дә юк, минем менә галәмәдә шурасы тарафыннан җибәрелгән инструкция бар, мин аннан чыкмыйм дип, менә бу шундый кешеләргә күрсәтер өчен эшләнә. Бүген Татарстанның һәр авылында диярлек Аллаһ йорты бар. Әмма аларның кайберләре шул мәчет бар дияр өчен генә авыл уртасында басып кала. Чөнки анда имам булып хезмәт итәрдәй кеше юк. Үзләрен мөселман дип санаган тулы бер татар авылында хәтта намаз кылучысы да табылмаска мөмкин. Мәчетләр саны артуга карамастан, халыкны иманга чакыру мөһимлеге әле дә кимеми. Әгәр дә имам бу районда, бу совхозда 1 гектарда ничә центнер иген суктырып алганны белми икән, ничә литр сөт сауганнарын белми икән, имам кеше, ничек ул игенчегә, сыер саучыга, көтүчегә вәгазь сөйләр. Имамнан бит шуны көтәләр. Безнең борынгы заманнан ни өчен татар галимнәре мәшһүр булдылар дөньяга, чөнки алар күп кырлы гыйлем ияләре иде. Алар белән врач сөйләшсә дә сөйләшә ала. Тел белгече дә алар белән сөйләшә алган, тарихчы да, сәясәтче дә, икътисадчы да. Имам бүгенге көндә авылдамы, шәһәрдәме, нинди генә өлкәдә эшләмәсен, ул шул өлкәдә яшәгән халыкларның әз генә булса да мәгълүматын белергә тиеш. Мин дә әйтмим, Коръәни Кәримдә кайбер кыйссаларны, аятларны, тәҗвид кагыйдәләрен, мәйтне күмү рәвешләрен, балага исем кушу рәвешләрен, никахны һәм гарәпчә Коръәнне укый белү, менә бу имамның дәрәҗәсен арттыра. Әгәр дә безнең имамның дәрәҗәсе арта икән, диннең дәрәҗәсе арта. Мәдрәсәләр дин белгечләрен һәр даим әзерләп торса да, яшьләр авыл мәхәлләсенә кайтмый. Шуңа күрә җир кешеләрен насихәтләргә авылда намаз укучы, ураза тотучы берәр өлкән кеше билгеләнә. Авыл динне үзлегеннән өйрәнгәнгә күрә үгетләү һәм сөйләм мөмкинлекләрен куллана белмәскә дә мөмкин. Әлеге кыенлыкларны исәпкә алып, гөләмәләр шурасы утырышында имамнар өчен берничә үрнәк вәгазь расланды. Бүгенге көндә безнең Татарстанда таралган җомга вәгазьнең, хәтбәләренең һәм намазларының өч төрле вариантын карадык. Барсы да Хәнәфи мәзһәбенә килә торган һәм дә инде безнең җирлектә төрле шартларда барлыкка килгән һәм дә инде шуларны ичесендә кабул иттек. Күпчелек җирдә имамның вазифасы дини ритуалларны башкаруга кайтарып калдырылган. Имам гарәпчәдән алда торучы, җитәкче дип тәрҗемә кылына. Намаз вакытында сафлар алдында торучы гына түгел, ә тақвалык үрнәген гәүдәләндергән һәм калган мөселманнарга өлге булган кеше. Авыл халкы зарлана бүген, яшәргә авыр безнең дип, эш хакларыбыз юк дип, бөтен кешегә үзенең зарын әйтә, әмма ләкин мин әйтәм, авылыгызда ничә ел мәчетегез басып тора дим? 12 ел. Мәзинегез чакырамы сезне? Азын әйтеп, чакыра ди. Барасызмы соң? Юк. Бит Аллаһ йортына мәзин сезне 12нче ел чакыра. Хайя алал фалах дип, бәхетле юлга килегез дип. Сез бармыйсыз. Сез үзегез бәхетле тормыш корабыз дип әйтәсез. Алайса ник зарланасыз? Менә авылыгыз белән мәчеткә җирсәгез, гынахтан арынсагыз, хәмердән арынсагыз, шушы мәчеткә җиреп Аллаһка сәҗдә кылсагыз, авыл халкының да тормышы хәерлегә күтәрелүендә бер шигем юк. Чөнки моны Аллаһ Тәгалә Коръәндә вәгъдә итә. Мәчетләр төзелүне дини яңарыш башлангычы дияргә күнегелгән. Әмма Аллаһ йортларының күтәртелүе, ул инде диннең ныклап урнашуы, җәмгыятьнең рухи яктан өлгерүедер бәлки. Биектау районы Ямәш
Ямаширма авылында мәчет ачылуга 11 ел узган. Татарстандагы борынгы һәм хәзер иң зур авылларның берсе ул. Булып торсын өчен генә түгел, чыннан да рухи ихтыяҗ булганга күрә мәчет күтәрергә карар кылганнар заманында. Мәчетне төзеткән көннәрне хәтерлисезме сез? Бик хәтерлим. Ничәнче ел иде ул? 97 елда фундаменты салынды моның. 99 елны моны күтәреп битердик. Мәчетне ачылган вакытны картлар да күбәйе безнән. Картлар берән-берән китә бардылар. Бераз кимедек. Хәзер инде менә бу соңгы елда арта башладык. Менә Улылар саны артамы, яшьләр саны азый? яшьләр дә килә, олылар да бераз арта инде. Менә хәзер 7 генә кеше калган вакытлар булды. Мәчеткә намазга йөргән. Хәзер инде менә 14 генә алдык. 1000 ярымга якын халкы булган Ямаширмәдә 14 кенә мөселман яшәмидер билгеле. Ә өлкән яшьтәге бабайлар бик теләсәләр дә көнгә берничә мәртәбә мәчеткә килә алмый. Чөнки Ямаширмә зур авыл, ара ерак. Нәтиҗәдә авыл мәчете җомгаларда гына ачыла. Peygamberimizin hadisinde de ayettiler, eğer de meşritte namaz okunmasa bu meşritni meyit bilen çağıştırıp bular. Demek bu meşritnin canı yok diyen söz. Anda bir neydi hareket taşlanmış. Onun için yine cemaat, bizim Allah'ın rahmetinde hakimiyet başlığı da big zor tilegi. Meşritlerimizde 5 vakit namaz oku, 5 vakit azan ayetini tirgüzü. Биектау районына имам мөхтәсиб итеп яңа гына билгеләнгән Алмас хәзрәт Шайдуллинның райондагы авыл мәчетенә беренче сәфәре. Ул азанны бәрәкәт чыганагы ди. Аллаһны зикр иткән урынга аның рәхмәте иңми калмый. Мин шуңа сөйнәм. Мин инде 2 гаит намазын уздырга туры килде миңа. Шушы намазда Кырбан гаите намазында мәчетте бездә сыймыйбыз. Ул сыймау нәрсәдән мәктәп балалары, укучылар, яшьләр килә. Әтиләре иде кала. Уллары. Менә безгә шул яшьләрнең монда килүе синдерә. Камил хәзрәт Ямаширмә мәчетендә әле беренче елын гына имамчылык итә. Динне үзлегеннән өйрәнә. Һәм район мөхтәсибенең авылга килүе бик уңайлы булды. Гыйбадәт тәртипләре тәгаенләнде, борчулар турында җитәкченең үзенә әйтелде. Шушы авыл җырты шикелле мәчет инде бу. Шунда авыл тормышына куелган газ котелы тора безнең. Менә шушы салкын вакытларда газ җибәрү өчен бик вопрослар туа. Алдан акча, авансым акча түләтеп куя. Безнең сәдәха акчалары бик аз инде. Җитми ул җаккан ниләргә. Аннан соң шушы җырт шикелле кишендә икесендә ничә тиен тиде. Мәчнеке исемдә ничә тиен артык 5 сумма, исемдә 5 тиен мәшуннан түләнә. Күп чыга безнең ниләр. Менә шуңа сәдәха акчасы җитеп бетми безнең әйтүен шул газ түләү өчен. Иң авыр вопрос мәшул бар бездә. Әгәр әлеге вазгыять үзгәрмәсә, Ямаширмә мәчетенең әле җомга саен эшләүдә икеле булып кала түгелме? Өстәвенә кыш җитә. Бу хәлне Ямаширмәлеләр үзләре генә үзгәртә ала. Берничә гасырлык тарихы булган авылның йөзен саклап калу мөселманнар кулында. Аллаһка гыйбадәт кылу урынының ялгыз һәм буш булуын күз алдына китерү дә куркыныч. Дин мөселман авылы булган ул. Дин мөселман авылы булган. Монда иш мәчет булган. Элек. Безнең бит иш якка бүленгән санала бу авыл. Бырыңга авыл без ишетүбез буенча моның тарихы балаларның әйткән язган теге тарих язуларыннан 1262 елны башлаган. Без аларны белмибез. Билеп бетергән юк. Салихҗан абзый шушы шанлы тарихның дәвам иттерелүен тели. Моның өчен ул динне мәктәпләрдә өйрәтергә кирәк дип саный. Башка авылдаш кардәшләре дә иман тәрбиясен кичкенәдән бирү яклы. Ул картайгач кеше инде. Әгәр дә яшьлектән аны дингә якын булмагач, ул бәлки картайгач ул да якынлашмыйдыр, минемчә. Журналист һәм язучы Госман ага Гомәр әдәм баласының яшәеш тәртибе гаиләдән тыш аны чолга булган мөхиткә дә бәйле дип исәпли. Ә мәчетле авыл тормышы аның фикеренчә һич шиксез кешенең тәртибенә уңай йогынты ясый. Мин үзем Ишан хәзрәт авылында тудым бит. Шикнәү Шермешән дип атала. Ишан хәзрәт авылы бик тәртипле. Бездә
Alay bulay başın eğlendirege degen sözlerini kıyık aytsak, bizden babaylar gelip kulakını bırakırgan iyi, hem bizalarga bir de kulakını bırakırmadık. Bizde şunday tertibiydi. Әбиектауның ямәширмәсендә Госман абзый хәтта яшәмәгәндә. Аны бу авыл белән биредәге Аллаһ йорты бәйли. Аның тирәсендә була калса, ул кардәшләрен күрмичә китми. Чөнки ямәширмә мәчетен төзетүдә аның да өлеше бар. Benim Arap dostum Abdullah Hamid El-Basit bik köp yıllar boyu biz meşitler tüzüp yürüdük Tataristan boyunca. Yemen Garap Respublikası İğaneşilerinin akşasına. Mesela Sabah ayındağına ondan artık meşit saldırdık. Şundan sonra Abdullah ayta, men indi özümüzün Balıkesir sarayındağı kişirekkine bir avulda Tüven Irga degen avulda sal bermekçiyim meşitini. Abdullah Hazret ayta, Osman Hazret deyip bir-birimizge şolay deşabız indi. Ayta, zorrak avul bulsan iyiydi, dinlerek avul bulsan iyiydi. Anda halık köp жүрsen iyiydi. Salgaç şunday avulunu izlep tabası iyiydi. Zor avulunu bilem indi. Bektarani Yemashirme avulu. Госман абзый әле партия оешмаларында торган хәлдә дә авылларда мәчетләр гыйбадәт урыны булуы өчен дә гуатлап йөргән кеше. Ә инде 90нчы елларда республикага мөселман илләрнең иганәчеләре килә башлагач, кардәшләрнең матди ярдәмен мәчетләр төзетүгә юнәлтергә ярдәм итүчеләрдән. Her avulda kayda meşit, anda iman kaydı, anda halk insafka kildi, tertipli yaşay. Hatta ana üzügüzde bilip taraf Pinzer'in Elezen avullarında 4'er 6'şar meşitli avul, onar min kişi yaşayan. Bir arakı kibiti yok. Kişiler arakını içmiyorlar. Şunday terbiyevi yağı büyük zor meşitler gerek. Госман абый, менә шул дини яңарыш чорын башындагы сыман сезнең шундый иганәче дусларыгыз булса, һәм алар сезгә менә Госман Татарстанда безнең теге иганә акчаларыбыз бар, матди ярдәм итәсебез килә. Татарстанның кайсы җиренә салык дисәләр, бу иганә акчаларын сез кайда тәкъдим итәгез? Кайсы өлкәгә иганәчеләрне җәлеп итәр идегез? Min tağın sal meşitler var, medreseler salını kübeytiriydim. Hem şunda avul şu medresede okutatırgan imamga isteme akşa verip, balalarında kızıksındırıp, şunda aşın şeyin ezirletip, şularını okutu bilen şıgıllanır idim. Госман ага Гомәрнең гамәлләрен риясызлык бизи. Мәчетле авылны ул тормышның башы, ә ислам яшәвебезнең нигезен төзи һәм милләтебезнең киләчәген булдыра дип исәпли. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Allah subhanahu wa ta'ala bizlerge endişip iyi iman getirişiler. Cuma gününde cuma namazına azan etilgeni işitseniz, boş işlerinizni, hatta sevdalarınızı kaldırıp, Allah Teala'ga aşığıp, Allah Teala'nı iske alığa umtılığız. Allah subhanahu wa ta'ala'nın ilçisi Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam günlerinin birisinde sahabelerine endişip, iyi sahabelerim, cuma nese ekenligini bilesizmi yok mu deyip sorançaqda, sahabeler diristen de Allah Teala hem ilçisi bunu yaxşırak bilirler deyip cevap vergenler. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam o şaqda diristen de cuma gününde Allah subhanahu wa ta'ala sizin etiyenlerinizini yani Adem aleyhisselam'dan Hava anamızını kuruşturup, ışıraştırıp Allah subhanahu wa ta'ala bu günlerini sizlerge yani Müslüman ümmetine beyran bulup yaratgan degen. Hem bu ayetlerde Kur'an-ı Kerim'de aytilgençe fes'au ila zikrillahi Allah Teala aşığız. Meşitke barganda namaza Allah subhanahu wa ta'ala'nın iske alığa yönelgen şaqta Adem balası aşığa şaba baru hakkında söze barılmay, lakin köngülü bilen, bütün oyları bilen hiç şüphesiz Allah Teala'nı iske alığa aşağıga tiyişli. Endi meşitke kelgende elbette Adem balası meşitteki kişilerini, cemaatini barışması için motoruna, ekrin tavuşsuz kirige hem meşitte namaza koşulurga tiyişli. Hem sonu 11. ayet bu hibik hikmetli ayetler. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam isen şağında Medine şəhərində xutbə siləyən vaxtda günlərin birisində Medine şəhərinə bir sevdə karavanı kirgan. Sevdə karavanı Qarablərdə kirgan şaqda hər vaxtda tavuş bilən baranlarga qağıb kirətirən bulğan. Yəni şəhər xalqı minib bilsin, işitsinlər, kürsünlər, həm kübrək sevdəgərlər jıyılıb, kübrək alış-satışı yapılsınlar deyib. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam aytganibizcha juma kunni bo'lgan halində juma xutbəsini o'qigan. Hem şu tavuşlar kire başlagaç, meşitteki halk Peygamberimizin kızganışa karşı bir yüzünü kaldırıp çıkıp gitkenler. Hem rivayetlerde aytiler, meğer tip 12 kişi kalgan bulan Peygamberimiz bilen. Şular arasında Hazreti Ebu Bekir hem Hazreti Ömer. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam köngülü biktişken bulgan. Ni işin, o'zi işin tügel, kişiler tarafından kaldırıldığı sebeple tügel. Lakin Adem bağları Allah subhanahu wa ta'ala'nın sözlerine karaganda dünya baylığın birinci oruna koyuyor sebeple. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam bütün kişiler sevdege yönelip Peygamberimizin hutbesiyle halinde taşlap kaldıran halinde kalgan 12 kişiye aytkan bulgan. Diristen de diyen sahabelerim siz de şahap gitken bulsaydınız Allah subhanahu wa ta'ala bu şehirlerge uttan yaratılgan davul getirir dedigen. Hürmetli din kardeşler biz de bu ayetlerini iste tutup bu o'tkarilgan g'ibratlardan, darslardan o'zimizga dars olib, bu g'ibratlarni o'zimizning ko'ngllarimizda qoldirib, garchi dunyo turmushi bilan yasharga mumkin-da, ruxsat da etilgan, lekin hech shaksiz dunyo bilan tugal. Odam bolasi dunyo turmushina borgan chaqda oxirati turida da esga tuturga tegishli. Dunyo ishida tugal, oxirati ishida turishga tegishli. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam bizlarga eng ko'rkam o'rnak ko'rsatgan. İki yoqni da tegizib borig'iz degan. Dunyoda da oxiratni da. Yo'q esa birsini ko'proq e'tibor berib ikkinchisini qoldirsangiz, hech shaksiz bir qanotli qush shekilli qolarsiz.